Хайырлы иртә. Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Республиканың кайбер төбәкләрендә игеннәрне урып җыю тәмамланып килә. Кырлардан безнең репортаж. 79 елдан соң каберлеге табылган Ватан сугышы каһарманы туган ягы Чаллыга җирләнде. Камада яшәүче 13 яшьлек балага дәвалау препарат сатып алырга кирәк. Русфон җәмгыяте белән уртак проект дәвам итә. Республиканың кайбер төбәкләрендә игеннәрне урып җыю тәмамланып килә. Һәр гектардан уртача 16 центнер уңыш чыга. Зәй, Балтач, Тукай, Тәтеш районнарында ул 20-22 центнер чамасы. Корылык шартларында игенчеләр сынатмый үстерелгән ашлыкны югалтуларсыз җыеп алу өчен барысында эшли. Иген кырларыннан безнең репортаж. Һава шартлары мул уңышка өметләнергә мөмкинлек бирмәде. Эшәшүне агротәләпләргә туры китереп вакытында башкарып чыксалар да, июнь-июль айларында корылык булу сәбәпле игеннәр тиешенчә башак җыя алмады. Ярый әле, соңгы яңгырлар малларга җитәрлек күләмдә азык әзерләүгә өмет калдыра. Бүген без арыш культураларын җыеп алып бетердек. Алар 800 гектарда иде. Алардан 14-15 центнер гектарынан уңыш җыеп алдык. Анардан семена ясадык, переходящий фонд салып куйдык. Бүген сатарга где-то 600 тонна арыш бар. Ул инде безнең надежда на будущее ГСМ, запчасти и другие затраты, бүтән затратларга кулланырга. Бүген сулы кырларына күчтек. Алар безнең 1500 гектар. Мондый һава шартларында урып җыю тюплары да мөһим. Комбайннар кырда сәгатенә 3 км тизлектә йөри. Игеннәрне төнгә кадәр уралар. Николашкина хуҗалыгы районның икенче читендә. Агротәләпләр үтәлсә дә, яңгырлар явуы сәбәпле көтелгән уңыш үстерелмәгән. Шуңа күрә бер генә башакны да җирдә калдырмаска тырышалар. Бүген чын күңелдән әйтәләм, конечно, үзебезнең шушы малга минем поголовьега инде бу уңыш зернофураж да шулай грубый сочный корма буенча да мин үзебезнең планны үтимен. Ул минем ризык быел кышкылыкка кышлату чорына җитә. Шуңа күрә бүгенге көндә шулык уборка белән бер рәттән шулай ук бар җирләрне эшкәртү бара. Начар һава шартлары тирлек азыгы белән тәэмин итүдә кыйнлыклар тудыра. Бигрәк тә эре тирлекчелек хуҗалыкларында. Баулы муниципаль районы башлыгы Рамил Хөкемулович тәкъдиме белән сәнәгать предприятиеләре витаминны яфрак азык әзерләүдә ярдәм кулын суздылар. Ул бигрәк тә яшь тирлекләр өчен файдалы. Без үзебезнең яктан урып җыю эшләрен вакытында башкару, туфракны эшкәртү, киләсе ел уңышы өчен орлык материалын әзерләү турында борчылабыз. Июньдәге корылык Мөслим районы игенчеләрен дә нык борчуга этәрде. Әйдәп баручы Исламов фермер хуҗалыгы быел чираттагы рекордлары белән мактана алмый. Биредә җирне эшкәрткәннән соң саламны басуларда таратып калдыру алымын кулланалар. Корылык шартларында ул игеннәрне юрган сыман каплап, җирдә дым сакларга булыша. Моның уңай нәтиҗәсе сабан быдае басуында яхшы күренә. Гектардан 26 центнер бертек җыеп алганнар. Сенің ауыл хуҗалыгында эшләп бәләкәй запасында булмаса, 1 елга, 2 елга запас, корма запасы, салам запасы, фураж запасы, семена запасы булмаса, әзрәк кенә ашламасы да була, әзрәк кенә инде горючийда запас тотасың. Әгәр андый запас тота белмәсә икән авыл хуҗалыгында, урысча әйтмешли, ничего делать. Авыл хуҗалыгы ул бик рискованный бизнес, но авыл хуҗалыгында рәхәтләнеп акча эшләргә була. Менә без үзебезнең хуҗалыкта комбайнерлар менә бу сезонда мен инде зарплатаны 2-гә арттырып куйдым сразу. Тарифный ставканы 2-гә арттырдым. Премияларында былтыралар 300 мең акча эшләгән булсалар сезонда, бу ел нәкъ шундый ук акчаны эшлиләр. Но намалат әзрәк инде комбайнерның гаебе юк. Республиканың Идел аръягындагы Шүпрәле районында да урак тәмамланып килә. Равил Бекчуров җитәкләгән крестьян фермер хуҗалыгында 3,5 гектарда бертек суктырасы бар. Уртача уңыш узган ел белән чагыштырганда 3 тапкыр кимрәк булса да сыйфаты яхшы. 3нче класска туры килә. Бу ел төзедек без белорусский оборудование катердык, 12 миллионга төзедек зерноочистительный комплекс. Монда триерный, семенной триерный булыклар куйдык и первичная очистка
за час производительность 80 тоннаға қойдық. Тоже шындай машиналар, келешекте зерновое семеноводческое хозяйство ясамақ бізгенде. Урак кызу темплар белән бара. Комбайн бункерлары бертек белән тулуга, андырга ташу өчен машиналар килеп җитә. Качествосы быелгы белән чагыштырганда семеналарның былтырга караганда яхшырак, әйбәтрәк. Кликовинасы да былтырга караганда быел әйбәтрәк дип була иде. Желательно былтырга еллары яхшырак иде инде. И урожайность да былтыр безнең берсәгендә 30лап чыкты инде. Быел 18-20 белән генә бара. Арпалар 15-16 белән чыкты. Фермер хуҗалыгы хөкүмәт ярдәменә таяна. Зур чынлыда, зур планнар белән яшиләр. Тиздән авыл янында тамчы белән сугарулы алмагач бакчасы булачак. Кура җиләге белән карган үстерергә дә җыеналар. 300 гектарда иш сугару агрегатын көйләгәннәр. Шишмә сулары буада җыела. Кырлык шартларында сугару системасының эше аеруча кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Баулы, Мөслим һәм Шүпрәле районнары. Теманы дәвам итәбез. Быелгы һава шартлары яшь игенчеләргә дә зур сынау. Кыска игеннәрне түкми, чәчми, урып, суктыру тәҗрибәле комбайнчылардан осталык таләп итә. Сарман аграр коллегияте студентлары өчен уракта катнашу зур тәҗрибә мәктәбе булды. Яшь игенчеләрнең кайберләре хезмәт кешесен данлыйбыз республика конкурсында җиңеп чыгуга дәгъва кыла. Алар янында хәбәрчебез булып кайтты. Комбайн штурвалында Сарман аграр коллегияте укучылары. Бу егетләр 3нче курска күчкән. Техника белән идарә итү теориясын яхшы беләләр. Җәен уракта катнашып, белемнәрен практик күнекмәләр белән ныгыталар. Мин 2нче курста укыйм. 2нче курсны тәмамладым, 3нче курска күчтем. Уборка бара, вождение да йөрибез менә, комбайнда 150-та. Бер көнгә бер 6-7 бункер тутырып була инде. Ипи быелны әзрәк чыга. Шуңа шул 6-7 бункер тула инде көнгә. Колледжда бик ошый. Моны бу колледжны сайлаганга укымыйм. Укырга рәхәт, укыйбыз, техникага өйрәнәбез. Янәшәдәге кырда чәчүгә туфрак әзерлиләр. Җирне ничек сөрергә, нинди технология отышлы, практикада өйрәнәләр. Укытучылар белемнәрне тикшерүдә төрле алымнарны куллана. Студентларны төзек булмаган тракторда да эшләтеп карыйлар. Илһам Мөхәммәтҗанов колледж директоры күзәтүендә үткәргечләрне таштыра, детальләрне көйли, двигательне эшләтеп җибәрүгә әзерли. Нормалар буенча урта махсус урта уку йортында укучылар полигонда күнекмәләр узарга тиеш. Ә коллегиятның моның өчен үз комбайннары, үз кыры бар. Безнең инде язгы будай, арпа, рапс культуралар егәбез. Безнең инде төп бурычыбыз ипи алуыннан соң изге бурыч. Безнең төп бурычыбыз балаларны шушы хезмәткә өйрәтү. Техник-механик белгечлеген үзләштергән яшьләрнең байтагы укуларын Казан аграр университетында дәвам итә. Югары белем алуга 3 ел вакыт бирелә. Алар турыдан-туры 150-ка утырып җистерәләр. Комбайнга утырып ипи суктыралар. Аларның получается. Мин беләм, алар инде укуларын бетергәннән соң бу профессиядә именно комбайн, именно 150-та рәхәтләнеп үзләрдә эшләрләр. Любой кешене өйрәтә алачаклар. Тиздән яңа уку елы башлана. Башлап укучылар агроинженерия нигезләрен үзләштерергә, тренажерларда танып белергә әзерләнә. Өлкәнрәк егетләр яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз дигән 13нче республика конкурсының финалына чыгарга дәгъва итә. Конкурсны Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай ук Казан дәүләт аграр университеты үткәрә. Җиңүчеләрнең исемнәре сентябрь ахырында билгеле була. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Сарман районы. Ә хәзер башка хәбәрләргә күчәбез. Татарстанның иҗтимагый оешмаларына телләрне саклау һәм үстерүгә юнәлдерелгән 200 мең сумлык грант бирелә. Максат республикада яшәүче халыкларның телләрен саклау һәм үстерү өчен шартлар тудыру. Проектны гамәлгә ашыруны Мәгариф һәм фән министрлыгы контрольгә ала. Грантны алучылар ел саен үткәрелә торган конкурс нәтиҗәләре буенча билгеләнә. Өстәвенә һәр лидер оешма 200 мең сум ала. Алар бюджеттан чыганаклар хисабына проектны гамәлгә ашыру чыгымнарының 20%-тан да ким булмаган күләмен финансларга тиеш.
8-10 сентябрьдә Казанда Россия спорт державасы форумы була. Анда илнең барлык төбәкләреннән 3000 делегатның катнашуы көтелә. Әлеге форум нәкъ менә Казанда 2009 елда башланып киткән иде. Аннан соң ул башка шәһәрләрдә уздырыла башлады. Пандемия сәбәпле булмыйча да торды. 8-10 сентябрьдә яңадан Казан Экспо комплексында уза. Пленар утырышның төп темасы «Спорт 2030 тотрыклы үсешкә юл» дип атала. Форум барышында шулай ук төбәкләрдә спортны цифрлаштыру турында киңәшмәләр, күргәзмәләр оештырыла. Татарстан экспозициясе республиканың иң яхшы спорт казанышлары, гамәлгә ашырылган һәм планлаштырылган проектлар безнең командаларның спорт тормышындагы мөһим вакыйгалар белән таныштырырга тиеш. Сугыш каһарманы 79 елдан соң туган ягында кабат җирләнде. Чаллыда Кызыл армияче Кузьмин Никита Николаевичның җәсәден тапшыру чарасы узды. Ул Бөек Ватан сугышында катнашкан, Ржевск өлкәсендә һәлак булган, җәсәден зурлап җирләү өчен туганнары бергә җыелды. Никита Николаевичка фронтка киткәндә 22 яшь кенә була. Ул 371-нче укчылар дивизиясендә хезмәт итә. Башка изләгән мең солдат кебек үк 1942 елда Ржев шәһәрен азат итүдә катнаша. Кызганыч, документлар нигезендә туган ягына кайтырга насыйп булмый. 10 августта һәлак була. У меня в руках сейчас находится солдатский медальон, останки которого нам удалось обнаружить в ходе раскопок весенней вахты. Минем кулымда солдатның медальоны. Без аны язгы вакыты барышында табып алдык. Медальонны экспертиза ярдәмендә генә ача алдык. Кыр шартларында мөстәкил ача алмадык. Чөнки бу бик катлаулы эш. Ул капсула гильзада иде. Без аны укый алмадык. Белгечләр исем-фамилиясын таныды. Истабарлар отряды Бөек Ватан сугышында катнашучының туганнарын шәһәр хакимияте аша тапкан. Хәзер Чаллыда аның оныгы яши. Аның сүзләренә караганда, әбисе бабасы турында бик еш сөйләгән була. Бер-берсен яратып өйләнешүләре, яратып яшәүләре турында әйткән. Озак вакытлар алар бабаларын туганнар каберлегенә күмелгән дип ышанган. У нас есть данные, что он был захоронен в братской могиле. Бездә бабай туганнар каберлегендә күмелгән дигән мәгълүмат бар. Шуңа күрә без тыныч идек, бернинди эзләнүләр алып бармадык. Хәрби комиссариатта да ул Ржевск өлкәсендәге туганнар каберлегендә күмелгән дип уйлаганнар. Истабарлар бабайның табулары турында хәбәр иткәч, бу безгә бик дулкынландыргыч булды. Бик гаҗәпләндек. Бер катны ул фронттан җибәрергә өлгергән. Тик ни кызганыч, ул бездә сакланмаган. Сугыш герое белән хушлашырга туганнары гына түгел, шәһәр хакимияте, хәрби комиссариат вәкилләре һәм элеккеге хәрби хезмәткәрләр дә килгән иде. Истабарлар отряды якындагы елларда һәлак булган барлык солдатларның җәсәтләре дә туган җирләренә әйләнеп кайтачагына өметләнә. Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Түбән Кама шәһәрендә яшәүче 13 яшьлек Рузиләгә гамма-норм препараты кирәк. Әмма ул Россиядә җитештерелми. Хафизовлар гаиләсенә кыйммәтле даруны сатып алырга Росфонд ярдәм иткән иде инде. Әмма ул бетеп килә ди кызның әнисе. Тулырак алдагы сюжетта. Гөлнара кызы Рузилә белән яна доктор янына бара. Бала чагында кызга беренчел иммунодефицит дигән диагноз куйганнар. Организмы мөстәкыйль антитенчикләр эшләп чыгара алмый. Кызым теләсә нинди йогышлау уруны да бик авыр кичерә. Организмы үзен саклый алмый, көчсез. Иммун системасын ныгыту өчен махсус препарат кирәк. Кыз туганнан бирле еш авырый. 4 яшендә үк инде организмы җитди кризис хәлен кичерә. Рузиләнең гомерен Казан табиблары коткарып кала. Соңгы диагнозны Мәскәүдә балалар онкологиясе, иммунология һәм гематология үзәгендә куялар. Тикшерүдән соң табиблар анда гематология авыруы булмавын ачыклыйлар. Рузилә иммун системасын саклый торган махсус препаратка мохтаҗ. Башка дарулар аңа берничек тә ярдәм итмәгән. Подбирались различные иммуноглобулины. Без аңа төрле даруларны биреп карадык, тик аларны куллану файда бирмәде. Киресенчә, кан басымында үзгәрешләр булды, тән температурасы күтәрелде, күңеле булганып торды. Тик әлеге дару Россия территориясында теркәлмәгән, ә кыз иммуноглобулинның исемле дару формасына мохтаҗ. Сынау партиясын гаиләгә Русфонд аша сатып алырга булышканнар. Ул чакта 3 миллион сум акча җыйганнар, ярты елга җитәрлек препарат сатып алганнар. Сейчас этот препарат у нас подходит опять к концу.
Хәзер бу препарат бетеп килә инде. Терапия курсын дәвам итәргә кирәк. Русфонд һәм аерым кешеләр ярдәме белән дәвалау курсын дәвам итәрбез дип өметләнәбез. Рузиләнең киләчәккә планнары зурдан. Ул флейтада уйный, ат спорты белән шөгыльләнә, яхшы укый, атлар фермасына чыгарга хыялына. Я планирую оставаться с животными, быть ветеринаром, открыть свою конюшню. Рузиләгә без бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзен язып, СМС җибәргә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Айзилә Батырханова, Светлана Шумкова, Максим Липин, Татарстан яңалыклары. Соңгы вакытта республикада маллар арасында кайсы йогышлы авырулар күзәтелә? Йорт хайваннарын вирустан саклау өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Малларга прививка ясату өчен кая, кемгә мөрәҗәгать итәргә? Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турдан-туры эфиры шушы мәсьәләләргә багышланды. Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин шулай ук тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җаваплар, ветеринария таләпләрен үтәү буенча киңәшләрен бирде. Без дә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Идрис Мәдәрисович, хәерле иртә. Хәерле иртәләр. Маллар арасында соңгы вакытта нинди авырулар ешрак күзәтелә? Республикада соңгы вакытта безнең инде авыруларга килгән вакытта Сибир төләмәсе дип сөйлибез инде ул күзәтелә дип бездә ул юк, но без аны һәр вакытта контроль итәбез. Аннары көтү авырулары. Ул елныкы елга туры килмәй, но шуңа карамастан без аны һәр вакытта контрольдән ышкындыра тиеш түгел. Нинди зур читтән килгән авырулар турында әйтеп үтәсем килә, бу дуңгызларның Африка чумасы турында. Бүгенге көндә безнең 11 регионда күзәтелә. Шул исәптән безнең Татарстанда да 40 дуңгызлар арасында Африка чумасы теркәлде. Менә соңгы очрагын тукталып китәсем килә. Бу Яңа Чишмә районы Красновидово аучылар хуҗалыгында. Кышларга туры кышларны алсак инде югары патогенны грипп. Бүген 12 очрагы теркәлде Россия буенча. Безнең былтыргы 20 елны исәпкә алсак, агрофирма Залесный инде мин һәр вакытта мисалга китерәм, 175 мең башкорт кышны безгә үтереп яндырга туры килде. 85 тонна шул вакытта исәптә әле продукциясендә шушындый очрак булмасын өчен әйтәсе килә, әле сату алулар бара, бөтен җирдә кышлар керә, кышларны алалар, тере кыш саталар. Чөнки җәй әйбәт әле көз көнендә кайбер кешеләр тазартып, үзләренә суяр өчен алалар. Шуңа күрә алган вакытта кайсы ким сата, кайсы регионнан кергән, барманың ветеринарий документлары юкмы, шуны онытмасыннар. Сатучыларга инде машинадан сатамы, шулай документсыз маршрутларын иң беренче таләп безнең маршрут согласовать итәргә безнең белән. Аннан соң сарыкларга килгәндә, кәҗәләргә оспы, сарыкларның оспысы һәм кәҗә оспы авыруы бар. Монарга вакцинация ясала. Бүген Костромада һәм Иваново өлкәсендә сарыклар, кәҗәләр арасында менә шушы авыру таралган. Шуңа күрә бу авыруларны безнең таләпләр авыруларга каршы көрәшкәнче профилактика үткәрү җиңелрәк. Онытмасыннар, документлар белән кирәкмәгән җирдән авыру чыккан регионнардан алырга кирәкми. Әгәр инде кемнәрнең каяндыр нәрсә, ниндидер хайван алырга теләкләре бар икән, һәр вакытта алдан или баш ветеринария идарәсенең белгечләренә мөрәҗәгать итәргә, или безнең сайтка кирип карарга һәм безгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Сыерларда лейкоз авыруын бетерү буенча нинди чаралар күрелә? Бүген көндә лейкоз авыру буенча безнең соңгы 19-20 елда, менә бу елгы елда без лейкоз буенча көрәшне арттырдык. Чөнки 20-21 ел ул безнең как лейкоз авыруына каршы көрәшү елы итеп игълан ителгән иде. Көрәшәләр, күп хуҗалыклар бүген авыру сыерларны тапшыралар. Тапшырмыйча, чөнки безнең бар
правительство дебіздің поручение бар. Поручение бойынша біз қарап тұрабыз. Олабыз контроллер тұтабыз, қанларын текшірәбіз. 200-лі яқын бүгін біздің санала небалаға полосный қожалықтар дебізінде. Олар біздің тәлепләрні үтилер, яңа оздоровить ету план мероприятиялары бар, комплексный план мероприятиялары. Шуның тарафынан әрбір пункты үтәлә. Чөнки үзегез беләсез, киләчәктә ул инде безнең продукциясын, сауган сөтен бер кайда итә алмаска мөмкин. Йорт хайваннарын йогышлы авырулардан саклау чараларына тукталсагыз иде. Иң беренче без әйтерлек, безнең ветеринария таләпләре, менә сыер җинесе тута дигән приказ бар да, приказ менә бар 620 кеше дибезне. Анда барсы да язылган. Аның беренче ограждение дибез инде, дезинфекционный барьер, санпропускниклар һәм чиста мал алып кайту. Һәр вакытта ветеринария, санитария таләпләрен үтәгән вакытта безнең мөрәҗәгатьләргә, безнең әйткән биргән күрсәтмәләргә, баш ветеринария белгечләренең биргән күрсәтмәләрне төгәл үтәгән вакытта бу авыруларга көрәшү җиңел һәм моны булдырмау җиңел. Сарыкларга да шулай, сарык тоткан кешегә дә, ат асраган кешегә дә, тавык, кош-корт асраган кешегә дә, һәрберсенә дә бу тиешле таләпләрне үтәү мәҗбүри. Чөнки үзегез беләсез, бәяләр артып тора, сатып алган вакытта, хайванны алып кайтканчы анарга кирәк бит условие. Кая тотасың? Бердән белгечләр, ветеринария, мал табиблары белгечләре кирәк. Чөнки соңгы вакытларда безнең һәрбер фирмаларга инде биректә эшкемәкәрләр, эшкуарларга, алар бит инде кайбер кешеләр ветеринар да түгел, животновод да түгел, зоотехник да түгел, һәм хайван мал арасында эшләмәгән кешеләр кайберләре ала башладылар. Алар ерак безнең таләпләрне үтәмичә генә, кыска юл белән генә, тиз генә алып сатырга җыеналар. Бу дөрес түгел һәм моның киләчәге юк. Малларга төрле авыруларга каршы прививка ясату өчен кая, кемгә мөрәҗәгать итәргә кирәк? Шәхси хуҗалыкларга мөрәҗәгать итәргә мөмкин һәрбер районда, һәрбер муниципаль район дибез инде. Анда бар районный ветеринарный дәүләт объединениесе дибез, ветеринарный станция, ветеринарлар. Аларда һәр вакытта аларның планнары бар. Иң беренче мал тота торган кеше сатып алган вакытта документсыз алмасын. Документ белән маршрут булсын, что бездә инде маршрут согласование, безнең аша үтә, кайсы ул нәрсә өчен ясала. Теләсә каян чир булган регионнан кирмәсен өчен. Анасын ул һәр вакытта контрольдә була, ветеринария райондагы ветеринария белгечләре аны күрәләр. Меркурий шагыл оформлять ителә, безнең ветеринария справный документлар. Анда күренә, кайчан кайткан, ничә баш кайткан, нинди мал, нинди вакцинациялар ясалган, һәм нинди лабораторный тикшерүләр үткәрелгән. Бу бер. Икенчесе, алар мәҗбүри алып кайткан дәвердә, менә мен шуннан алып кайттым. Бүген карантинга куйдырга тиеш 30 көн. Карантин вакытында аның үзенең мероприятиялары бар. Шушы прививкалар, яңа баштан әгәр үткәрелмәгән булса, авыруларга, йогышлы авыруларга инде бу кирәктә карата әйтелә, лаборатория тикшерүләр үткәрелә һәм шул вакытта, һәр вакытта ветеринария белгечләре күзәтүдә тота. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.